матур. Инде ике баһадир көрәшчебезнең алымнары барды. Рәхмәт Руслан Маматовка һәм инде Алмаз Сәйдовка шулай үзебезнең Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиев Миңнеханов исеменнән Банда Сабантуй батырына контрактны бүләк итәбез. Когда много хороших борцов приезжает, и борьба проходит на хорошем уровне, красивая, и всем понравилось, и борцам. Өзіміз көріштік, өзіміздің күштерді көрсеттік, шұғырланғанымыз зиянға кетмеген, әрәмге кетмеген. Аллаға шүкір бүгін насip болды. Шушындай зор бүләк подарочек отырға мен әлбәттә бик зур рәхмәтле Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиев Миңнехановка безне шулай поддерживать иткән өчен, һәрвакыт безгә терәк булып торган өчен. Хәзерге вакытта шөгыльләнгән кешегә барлык уңайлыклар бар. Үз өстеңдә эшләсәң, җиңүче булырга була.